Барри Аллен. Xayrlı kun, rahmat. Sizga da. Xayrli erta, narsa tileysiz? Büdüre şeşli kız koyda. Sora? Shirley, hişuğunda uşulay dedi. Anın yona yigit. Narsa olasız? Гадәттә ола торган нәрсәне, һәм ул гадәттә әзер була. Әйтегез алайса. Миңа AMBIBS белән рол. Ярар, димәк, AM аңлавымча арахис майы. Әйе, BI банан йөзем, BS бал сыр. Сезнең мәддәләр алмашы тиз икән. Сез марафонга әзерләнәсезме? Сеңлем йөгергәне бар. Урыны җәннәттә булсын. Ул үлмәде. Бик арды гына. Аңлыйбыз шырын. Син йөгердең. Ләкин иртән эшкә барырга кирәк. Мин 3 минутка соңга калам. Мин тизрәк сэндвичымны алырга телим. Яхшы сэндвичны тиз ясап булмый. Альфред, мин сөйләшә алмыйм. Хәерле иртә, Ален әфәнде. Юк, мин соңга калам. Мин ач, теге кыз монда юк. Исеме Сара, аның дусты бар. Безнең Готэм хастаханәсендә кыенлык бар. Уңышсыз талау. Әле иртә бит. Нигә безнең ярканат дустыбыз уяу? Суперменга шалтырат. Бу беренче уй иде. Кызганыч, аның эше бар. Гватемалда Янартау уянган. Гадәттәгечә. Диана нәрсә? Икенче беренче уем. Кызганычка күрә, ул телефонын алмый. Миңа кадәр ничә беренче уен булды? Ул гаепле булмый. Бу синең өчен. Ә минем сэндвич? Көймәдә былтыргы сәяхәттә мин саба калдым. Минем сеңлем исерек булса, ул һәркемне сүгә башлый. Дусларын да. О, я Раббым. Флэш, Сәлам. мин сине яратам. Рәхмәт. Син дә әйбәт. О, я Раббым. Була алмас. Мин шашам хәзер. Мин сине Уэйн белән тоташтырам. Юк, зинһар, юк. Я Раббым. Гафу итегез. Шоколад конфетны ашап бетерәсеңме? Миңа аны аталасыңмы? Гаделлек хакына. Әйе. Син хәзер үк килергә тиеш, Барри. Сәлам, Брюс. Әйе, мин юлда. Флэш.